Зе политехник күллиятендә белем, һөнәри осталык, сыйфат, урта һөнәри белем бирү учреждениеләрендә тәрбия бирүнең теоретик һәм практик аспектлары дип аталган фәнни-гамәли конференцияның республика этабы булды. Требования работодателей очень высоки к выпускникам колледжей. Они должны быть не просто хорошо обучены в профессиональном смысле, они должны быть высоконравственно развиты, они должны быть настоящим патриотом своей родины и, конечно же, уметь общаться друг с другом. Эшләрне сайлап алу туры онлайн форматта узып, анда 100дән артык эш кабул ителде. Республика этабында 33 студент чыгыш ясады. Шуларның 6-сы Зе политехник колледжында укучы студентлар. Представляем Чистопольский сельскохозяйственный техникум имени Усманова. Идет исследовательская работа на тему формирования форпост, формирования личности как отдельный вид. Чыгыш ясаячак доклад темасына карап, конференцияда катнашучылар 3 секциягә бүленеп эшләделәр. Доклад темалары төрле, аларның һәр кайсы студент тарафыннан махсус өйрәнелгән. Сораштыру анкеталар уздырганнар, музейларда булганнар. Почему именно в юности необходимо развивать именно это гражданско-патриотическое сознание? Потому что юность – это незрелый возраст, только все закладывается, именно деятельность кураторов, образовательных учреждений, все это в нем закладывает. Чыгышларны һәм тикшеренү эшләрен Мәгариф идарәсе, Яшьләр эшләре идарәсе белгечләреннән торган жюри бәяләде. Чыгыш ясау нәтиҗәләре буенча урта һөнәри белем бирү учреждениеләрендә яшьләр берләшмәләре секциясендә беренче урынны Зе политехник колледжы студенты Анна Миронова, иҗади шәхес һөнәри уңышка ирешү нигезе бүлегендә Казан шәһәре дизайн һәм технологияләр колледжы студенты Анастасия Васильева беренче урында, сәламәтлек яшәү рәвеше һәм тирә-як мохиткә сакчыл караш формалаштыру секциясендә Лениногорск нефть техникумы студенты Данил Моисеев беренче урынга лаек булды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зе хәбәрләре.